Бүген айрым бер зур тапшыру буларак райондашыбыз Яңа Зимница авылында туып үскән. Бүгенге көндә дә шушы авылда гомер кичерүче Хадиша Усман кызы Фазловага багышланган матур бәйрәм концерты чыгар. Чөнки бүген ул үзенең матур 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Шул уңайдан бар якыннары бергә җыелып, аны ихластан бәйрәме белән котларга булдылар. Беренче котлау хатын біз Татарстан Республикасы Әлмәт шәһәреннән алдык. Өлкән кызы Шариповлар гаиләсе Гөлназира Мәүлетовна, кияве Борис Дебарисович, оныгы Энҗе, Тулушевлар гаиләсе, оныгы Раил, тормыш иптәше Регина һәм оныкчасы Радель аны ихластан котлыйлар. Шакрымнарны санамыйча килеп җиттек кунакка. Синнән әни китеп булмый аерылып озакка. Йөрәгеңнән җылы бергә, күңелеңнән наз ага. Безне озаткан чагыңда күзләреңнән яшь тама. Бүген газизыбыз күзләреңнән бары шатлыктан гына яшьләр аксын. Күрәсеңме? Барыбыз да җыелыштык. Синең бәйрәмең ул безнең бәйрәм. Чөнки нәкъ 65 ел элек безнең бәхеткә син тугансың. Бу матур юбилеең көнендә сиңа ихластан бары саулык телибез. Бәхетле булып, безне шулай шатландырып, озын-озак яшә. Яулыгын салып иңенә юлга чыккан әнкәем. Беләбез, балалар килүен көтәдер күңелкәең. Шуңа озак уйламыйча, кияү рульга утырды. Сиңа диеп күчтәнәчләр сумкасына тутырды. Иң олы күчтәнәчебез безнең ихлас теләкләр. Күп булыр юбилееңа әнкәй гади бүләкләр. Бездән бүләк хөрмәт итү. Бел, сине нык сөябез. Әзрак башың авыртса да янып, пешеп көябез. Котлы булсын, матур булсын синең гомер бәйрәмең. Ал бездән ихлас күңелдән җылы теләк бәйләмен. Кадерле Хадиша Усмановна, кызыгыз Гөлназира, тормыш иптәше Борис, оныкларыгыз Энҗе, Раил, тормыш иптәше Регина, оныкчагыз Радель юллаган теләкләргә без дә ихластан кушылабыз һәм махсус сезгә дип күркәм җыр юллыйбыз. Табыныңнан ризык өзілмәсін, тәмле булсын эчкән шәйләрең, тыныч булсын нәми күңелләрең, җылы гына булсын җәйләрең. Үтәсе юлларың булсын озын, алтын гына булсын гына гомер көзең. Гел бәхетле яшәми диеп, балаларыңа теләк тели бүген. Үтәсе юлларың булсын озын, алтын гына булсын гына гомер көзең. Гел бәхетле яшәми диеп, балаларыңа теләк тели бүген. Авырлыклар сине урап үтсен, яшькә чыланмасын күзләрең. Бер кайчанда онытмабыз әни, безгә әйткән назлы сүзләрең. Үтәсе юлларың булсын озын, алтын гына булсын гына гомер көзең. Гел бәхетле яшәми диеп, балаларыңа теләк тели бүген. Үтәсе юлларың булсын озын, алтын гына булсын гына гомер көзең. Гел бәхетле яшәми диеп, балаларыңа теләк тели бүген. Үтәсе юлларың булсын озын, алтын гына булсын гына гомер көзең. Гел бәхетле яшәми диеп, балаларыңа теләк тели бүген.
Үтәсе юлларың булсын узын, алтын гына булсын гына гомер көзең. Гел бәхетле яшәми дип, балаларыңа теләк тели бүген. Гел бәхетле яшәми дип, балаларыңа теләк тели бүген. Балаларыңа теләк тели бүген. Балаларыңа теләк тели бүген. Чираттагы котлау хаты кабат Әлмәт шәһәреннән яңгырый. Бу юлы сезгә Хадиша Усмановна изге теләкләрен улыгыз Газинур, хатыны Илсияр, балалары Альмира, Амир, Рузилә һәм Рамил җиткерәләр. Кичерәнкәй, төрле вакыт булды. Җылаттым да бит мин үзеңне. Кай вакытта артык тыңламадым синең миңа әйткән сүзеңне. Әткәй сыман кырыс булдым күбрәк. Сыгылмадым каты имәндәй. Бүген генә сине әзрак аңлап, хәзер инде акыл кергәндәй. Кайтарыпла булса иде әгәр, үтеп киткән шушы гомерне, бер генә дә борчымас идем мин синең газизкаем күңелеңне. Яраткан әникаем, газиз әбекәебез, менә синең матур юбилея. Рөхсәт ит сине ихластан котлап, иң мөһиме саулык, исәнлек теләргә. Ялгыз калдым дип һич кенә дә уйлама. Бу тормышта синдә без бар якыныбыз. Бел, синең хакта без гел уйлап, сине сагынып яшибез. Рәхмәт сиңа барысы өчен. Әниемнең юбилеен бәйрәм итәбез бүген. Һәр чак аяз булсын иде баш очындагы күгел. Матур узсын, котлы булсын бу гүзәл туган көне. Безнең бәхеткә, дөньяга шат булып туган көне. Кадерле Хадиша Усмановна, улыгыз Газинур, тормыш иптәше Илсия, балалары белән сезгә дип матур җыр сайлаганнар, кабул итеп алыгыз. Әнейін син bu dünyada birden beri ömür bula gittin bizge hem özdirdin Doğup gitmek işinni sin bizning işin Bala qayam ko'z nurim deb yonib giydin Doğup gitmek işinni sin bizning işin Çeşlerine şallar düşken şuna sinen Günler boya yoklamayşa bizge borab Neler gene uylaydın eniyem minem Bәхет тілеп, ақ yol тілеп, біздің үшін Өтті әнiyem, өтті сенің, күнің түнің Бәхет тілеп, ақ yol тілеп, біздің үшін Сен әлі де яшайсың бит, біздің үшін Kaderinde üstüp gittik, doğralıştık Şın köngülden rahmetli biz barımızda Kimler güne bulsak da biz bu dünyada Unutmayıp biz anilerini bir koyşanda Kimler güne bulsak da biz bu dünyada Buruşlubuz məngelikке biz olarga
bulsak da biz bu dünyada unutmayık biz anilerini bir koyşanda Kimlergine bulsak da biz bu dünyada Buruşlu biz mengelikке biz alarga Unutmayık biz anilerini bir koyşanda Unutmayık biz anilerini bir koyşanda Şirattагы Кытлау хатын Иске Кулатка бистесиннән алдык. Кытлыяровлар гаиләсе, кечкенә кызыгыз Гүзәлия, киявегез Марс, оныкларыгыз Салават, Ландыш һәм Данир сезне Хадиша Усмановна бәйрәмегездә җылы кытлауларга урап алып назлысылары килә. Мин гаиләдә иң бәхетлесе күрәсең. Иң төпшеге, димәк, иң назлысы. Әнием яныннан ерак китмичә, апам белән абыема караганда, аны бәхетемә ешрак күрергә мөмкинлегем бар. Газиз әнием алдында без мең бурычлы. Көннәрен йокламыйча әткәебез белән безне үстерделәр. Көннәрен гел безне кайгыртып, безнең хакта уйлап яшәделәр. Бүген дә ул балаларым дип ахталып янып яши. Сөекле безнең, нинди генә теләкләр эзләсәк тә, без беләбез, алар синең өчен бик аз булыр. Чөнки син галәмнең иң изге затларына лаек кеше. Түбән генә башыбызны иеп, рәхмәтләр укыйбыз. Озак яшә. Син булганда безнең туган өебездә утлар яныр. Капкалары ачык булып, безне һаман бала итеп хис итәргә мөмкинлек булыр. Әни диеп дәшү үзе бәхет. Кабат-кабат телгә аламын. Шушы сүзне әйткән вакытларда мин һаман да сабый каламын. Я бер Алла, озак дәшим шулай. Син кызганма аңа гомерне. Ул яшәсә, без дә яшәрбез бит. Төшермичә кәеф күңелне. Әникәем, синең туган көнең, бәйрәм итик аны бергәләп. Каршы алыйк әле 70-ләрен, 80, 90, хәтта 100-гәләп. Кадерле Хадиша Усмановна, Кытлыяровлар гаиләсе, кызыгыз Гүзәлия, киявегез Марс, оныкларыгыз Салават, Ландыш һәм Данир сезне ихлас йөрәктән яраталар һәм бүләккә дип алдагы җырны юллыйлар. Jir yüzüne yemli yazlar kilgəş Dünyaga sineniyim kilgensin Şuna miken elle yazılar köbük Bik sükümlü nazlı güzelsin Kineşlerin jılı küs karaşın Yerdemini tıyam herişte Әнием, син минем өчен үрнәк, иңемдәге изге фәрештә. Киңәшләрең җылы күз карашың, ярдәмеңне тоям фәрештә. Әнием, син минем өчен үрнәк, иңемдәге изге фәрештә. Яш нурларының яктылыгы, жылылыгы шагыла yüzüңдә. Уңганлыкны, җитез өлгерлекне, кызганмаган Ходай үзеңнән. Киңәшләрең җылы күз карашың, ярдәмеңне тоям фәрештә. Әнием, син минем өчен үрнәк, иңемдәге изге фәрештә. Киңәшләрең җылы күз карашың, ярдәмеңне тоям фәрештә. Әнием, син минем өчен үрнәк, иңемдәге изге фәрештә.
gül rahmetimni aytam bugün tuğan gününde sağ selamet yaşayayım bağrım yılmayu sönmesin yüzünde Güneşlerin жылы күз қарашың Ердеміңні тұям хәріште Әнем сен менің үшін өрнек Иңімдегі изгі фәріште Тұрмыш юлын кірлеп өту үшін Әтиібіз болсын яныңда Бәхетлі һәм ұзын ғұмыр тілейм Тек тынышлық тілейм жаныңа Кеңешлерің жылы күз қарашың Ердеміңні тұям хәріште Әнем сен менің үшін өрнек Иңімдегі изгі фәріште Кеңешлерің жылы күз қарашың Ердеміңні тұям хәріште Әнем сен менің үшін өрнек Иңімдегі изгі фәріште Әнем сен менің үшін өрнек Иңімдегі изгі фәріште Әлеге ике котлауның да махсус дәвамы буларак, айрым бер хат сезгә Хадиша Усмановна ике яраткан киявегез Борис Дебарисович һәм Марс Рәшитович язганнар. Кайнана белән киявенең мөнәсәбәтләре турында бик күп мәзәкләр бар. Ләкин бу безнең тещаның һәм безнең арада булган мөнәсәбәтләр турында мәзәкләр түгел. Безнең тещабыз уникаль шәхес. Ул һәр вакыт кияүләрен яклап чыгып, үз балаларына үгет, насихатлар бирә. Күпләре безгә көнләшеп карый торганнардыр. Чөнки шундый тещалы кияү булу ул зур бәхет. Кадерле әниебез, яратканыбыз безнең. Бел, без сине нык хөрмәт итәбез. Һәм шундый матур балалар безгә хатыннар үстергәнең өчен олы рәхмәтләр җиткерәбез. Алда без котлауларыбызны җиткердек инде, ләкин махсус җырны сиңа дип сайладык. Ул җыр сиңа ошар дип өметләнәбез. Әйдә, бәйрәмеңдә рәхәтләнеп, аны бергә тыңлап китик. Bu dünyalarda iki bik şəp kişi Anın birsi min kiyav, birsi minim tüşü Kiyav canı kayın deyip gülbeyip kırattıra Minim hatınım bari tik ulğına jine ala Hatınım məəni, babayım hatın Balalarga dəvəni, minim tüşüm altın Hatınım məəni, babayım hatın Balalarga dəvəni, minim tüşüm altın Bulay bulsa şavlatıp yaşaysa Bir görek eybet minim hattının en iyisi Kilse eğer yalnızga yatmay akıllar sadıp Güçten işlerim bir adet tizgine kite koydum Hattının beni babayım hatın Balalarga deveni minim çöşüm altın Hattının beni babayım hatın Balalarga deveni minim çöşüm altın
Oralarga körmü, üretmi de bir de üretip yürüşler minga kirek miydi? Gayiplerim bulganda da kurmemişke savaşa Üzü bakır yaşavları şundi çoşun bulsa Fatınım eni babayım katın Ballalarga deveni minim tüşüm altın Fatınım eni babayım katın Ballalarga deveni minim tüşüm altın İkişmezsem ebi olur rahmet yavsun Rekat beni vektalan minim tüşüm altın Fatınım eni babayım katın Ballalarga deveni minim tüşüm altın Hürmetli Хадиша Усмановна, bizning pochtada maxsus sizga deb yo'llangan tag'in bir qutlov xati bor. Bu yo'li yaratgan onig'iz Fail Gazinurovich yoza. Abikayim, 45 yıllık yubileyinga sina bo'lak etib men 20 yıl elek sening bilan bir kunda tug'an edim. Bugun ikkovlab yubiley qarshilaymiz. Yazmış şulay işledi ki, yaş itip görüşürge nasip bulmay. Tik şulay da bel kadirlim. Qaydagına men bulmayım. Balachağımны gil iske alıp, senin nazlı kullarını sağınam. Demle ittirip pişirgen belişleringning isleri burunum tibinden gitmeyeshim. Üzüm ılıgayıp, köp narsani anglay başladım. Belki ağır sözler aytgan vaqtlarim da bulgandir. Gafu et gazizim. Bil, men seni nıq yaratam. Abikayim, yüregimde yırtam, senin жылы bulgan tavışın. Senin qarashingni iske alıp, köp şaqlarda basam sağışım. Kim de bilmey, neler meni köte, alga taba eli turmuşta. Yazsın idi gazizkayım yışrak, görüşürge bizning yazmışta. Өсіп жетіп, 20-ге бастым, сиңа ise 65 толды. Нишләп, синең күзләреңдә яшьләр, күңелеңә синең ни булды? Әллә инде картайдым диепме, уйланасың безгә дәшмичә? Яшә әле минем бәхетемә, әбекәем минем, 100гәчә. Кадерле Хадиша Усмановна, оныгыгыз Фаилдан матур җыр сезгә дип яңгырый. Әйдәгез, рәхәтләнеп, бергәләп тыңлыйк әле. Ömür birselerde biz bit üstek senin oyunundan bala şakının bütün matur şağı uzadı ebekey senin yanında ağa binin apak dilekleri Görsetti kıyın şaklarda Dayanışım, yuvanışım buldum Yazmış küpürlerin şıkvanında Ömür uzgan sayın sağındırıp İske düşe avıl uğramı Senin bilen yürgen su boyları Çilek şiğan urman kırları Şaklarda dayanışım, yuvanışım buldum Yazmış küpürlerin şıkvanda
hürmetlemin Sina ebekeye Sin bolğanğa yaşim süyenir Bizden barı olu hürmet göre Yaşa eli eyde süyelir Ağa binin apak dilekleri Yol görsetti kıyın şarkılarda Dayanışım, yuvanışım buldum Yazmış küpürlerin şıkvanında Ağa binin apak dilekleri Yol görsetti kıyın şarkılarda Dayanışım, yuvanışım buldum Yazmış küpürlerin şıkvanında Dayanışım, yuvanışım buldum Yazmış küpürlerin şıkvanında Yazmış küpürlerin şıkvanında Хадиша Усмановна Фазлованы матур 65 яшьлек юбилейлы туган көне белән Электросталь шәһәреннән иң өлкән апасы Рәшидә Усмановна Алишева, улы Шамил, тормыш иптәше Галя балалары белән, Яңа Зимница авылыннан бер туган сеңлесе Расимия Усмановна Насырова, кызлары Наилә, Гөлфия, Галия гаиләләре белән һәм Сызрань шәһәреннән энеләре Рушан, Ирек, Фатхуллиннар гаиләләре белән котлыйлар. Biz ишле гаиләдә 9 бала үстек. Хадишабыз безнең 7нче бала иде. Әтиебез сугыш кырларыннан аяксыз кайтып, бик яшьли бу дөнья белән хушлашып, бар авырлык әнинең иңнәренә төште. Шуңа күрә без балачагыбызны артык җиңел иде дип тә әйтә алмыйбыз. Бер кисәк ипине 7гә бүлеп ашасак та, без барыбер үзебезне бәхетлеләрдән саныйбыз. Чөнки әнкәебез безнең арабызда туганлык хисләрен нык тәрбияләгән. Әгәр берәр сәгать тавышларыбызны ишетмичә торсак, бер-беребезне югалтабыз инде без. Менә Хадишабызга 65 яшь тула. Бу әле күп тә түгел, аз да түгел. Сиңа инде оныкчаңны күрергә дә насыйп итте. Раббым бер үзе сиңа саулыгын бирсен. Гомереңнең соңгы көненә кадәр үз аягында йөреп, иман белән яшә. Бәхет теләр өчен гомер узды. Ни нәсебен инде татыдым. Хәзер вакыт җитте ял итәргә. Менә бүген матур утырдым. Шатлык белән тулы күңелләрен, якын кешеләр бүген янәшә. Киләчәктә шулай матур гына, бәрәкәттә якыныбыз яшә. Хадишабыз безнең барыбызга гел ашыга ярдәм итәргә. Язсын Раббым, 90-нарын узып 100 яшеңә барып җитәргә. Баш очымда бүген кышлар сайрый. Язлар килде диеп җирләргә. Насыйп итсен тырышып җыйган тормыш малларымны сиңа биләргә. Кадерле Хадиша Усмановна, Яңа Зимница, Сызрань һәм Электросталь шәһәреннән барча якыннарыгызның теләкләренә без дә ихластан кушылабыз. Алдагы җыр бары тик сезнең өчен яңгырый. Искән җилдәй гомер үтә көйә без шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма. Яшибез әле тынмагына. Кирә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр,
кетсін күннәр бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Исә җилләр исә, исә дә исә. Җил искән якка исмәдек ят исәбенә. Күкрәктә йөрәк типкәндә яшибез әле. Гомернең бит иң матур мәле. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Байлык түгел, бай булу кесә. Ниләрең бар үзеңнән соң калдырып китәр. Җилләргә ошмаслык булсын түккән көчләрең. Алсын җирдә матур эшләрең. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Килә дә китә. Яшидек кичә. Килсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Килсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Кабат сезгә дип язылган почтадан хатны ачам. Бу юлы Яңа Зимница авылыннан бер туган апагыз Разия Усмановна, кызы Рәхинә, Хвалынск шәһәреннән Бахтияровлар гаиләсе, кызы Асия, тормыш иптәше Рушан, балалары Раил, Наил һәм Руфина. Возрождениедан улы Ринат, тормыш иптәше Наилә, балалары Ринат, Розалия, Алсу, Марат сезне ихластан котлап, олы рәхмәтләрен җиткерәселәре кирә. Гомерләрнең узуы шатлыкта, шул ук вакытта кызганышта. 9 баладан бу дөньяда бары 4 калдык инде. Хадишабыз барыбыз арасыннан да тырышлыгы белән аерылып тора. Өстәвенә ул бик сабыр, бик тыйнак. Узак еллар кайнанасы мәрхүмә Фәзилә кудагый белән алар бергә яшәделәр. Бер авыздан, бер кайчан хурлашмыйча, авыр сүзләр әйтешмичә матур гомер иттеләр. Югалту буларак кызганыч мәүлетебездә иртәрәк китеп барды. Тик шулай да гомер бер урында туктап тормый. Хадишабыз шөкер Аллага дин юлыннан барып, намазларын укып, изге Коръән укырга да өйрәнде. Авылыбыз мәдрәсәсенә йөреп, анда үз белемнәрен гел камилләштерә ул. Безгә күрсәткән ярдәме аның санап бетелгесез. Вакытында суын да кертеп куя, мунчасын да кертә ул. Ике дөнья бәхет, сәгадәтенә ирешергә насыйп итсен аңа. Якыныбыз безнең, юбилеен котлы булсын. Ничә яшь кенә тулса да, кеше барыбер хыяллар белән яши. Бар хыялларын да якыныбыз тормышка ашсын. Ниләр телик дип ватмык баш, гыйбадәтле гомер телик. Юбилейда сиңа җаным бәйләм итеп чәчәк бирик. Кибер дисәң, кайгыртма әле, чәчәкләр шиңәр өчен. Ә син тугансың дөньяга бәхетле булыр өчен. Халкың сабыр, әткәйнеке, аңа күбрәк ошаган. Кызганыч, туган йортыбыз инде күптән бушаган. Үзебез дә берәм сарам бу дөньядан китәбез. Кем дә белми, ничә яшькә икән барып җитәрбез. Шуңа биргән һәр бер көнне кабул ит бүләк итеп. Һәр иртәне каршыла син
күңел шатланып, көтеп. Кадерле Хадиша Усмановна, бер туган апагыз Разия Усмановна бала аныклары белән юллаган бар теләкләргә без дә кушылабыз һәм алдагы җыр гомер бәйрәмегезне аеруча бизәр дип өметләнәбез. Bir tuğan, biz bit bir karından gürülüp yaşayıgeli tuğanlar. Ayırmasın bizni aşı yazmış, kaplamasın yolunu tumanlar. Jayala şapa bir kuruşigeli, sandık açlı güzel şeylerde. Uramlardan bir cılaşı buzuk, karmonu bilen ceygek işlerde. Jayala şapa bir kuruşigeli, sandık açlı güzel şeylerde. Uramlardan beşir başı buzik, karmonu bilen ceygek işlerde. Üzgelenem tuğanlarım üçün turmuş uşaqları sünləsin. Rəhmətlimin yazmış qarşısını da arabızğa jiller girməsin. Jayala şapa bir kuruşigeli, sandık açlı güzel şeylerde. Uramlardan beşir başı buzik, karmonu bilen ceygek işlerde. Ben seni istedim için bayanda oynayıp oturasın. Onlar bir bayanda oynayabilmeyi. Dünyada biz bit qonaqına moyak bulup yaşap kalayık. Can tartmasa kan bit tarta bizini sağınışıp kütüp alayık. Jayalaşıp bir kuruşigeli, sandık açlı güzel şeylerde. Uramlardan beşir başı buzik, karmonu bilen ceygek işlerde. Jayala şapa bir kuruşigeli, sandık açlı güzel şeylerde. Uramlardan beşir başı buzik, karmonu bilen ceygek işlerde. Uramlardan beşir başı buzik, karmonu bilen ceygek işlerde. Karmonu bilen ceygek işlerde. Алдагы кутлау хатын сезгә Хадиша Усмановна бер туган абыегыз Абдулла Усмановичның балалары Мәрьям, тормыш иптәше Ирфан, кызлары Алсу гаиләсе белән, Иркә һәм Илнур, кыдагыегыз Хашия Яхьевна, Тольятти шәһәреннән Эльмира, тормыш иптәше Наил, балалары Радик, тормыш иптәше Алина һәм Элиночка, энегез Иршат гаиләсе белән бергә җиткерәләр. Туган йортыбызда күптән инде утлар янмый. Безне анда каршыларга әти-әни дә юк. Язмыштан узмыш юк диләр шуланысы. Тик шөкер, җаныбызны тындырырга, ял итеп алырга, моң-зарларыбызны бүлешергә, кайгыларыбызны уртаклашырга безнең туган авылыбызда якын кардәшләребез бар. Шуларның берсе Хадиша апабыз. Менә синең матур бәйрәмең җитте. Дөресен генә әйткәндә, юбилейлар алар күбрәге күңелсез бәйрәмдер. Чөнки ел саен безгә гомер истәлеп, сиздермичә картлык әйди. Ләкин син моңсуланма, апабыз. Артка борылып карасаң, синең гомер елларың мактап телгә алырлык узган. Истәвенә бала оныкларың, хәтта онык чыгың да бар инде. Бүген бәйрәмеңдә барысы өчен рәхмәтләр әйтеп саулык телисе килә. Күпме генә бу теләкне баналь димәсәләр дә, бу иң кирәкле зат. Тормышта саулыгың булсын, ул булса барысы да булыр, Алла бирсә. Килеп төшсәк туган авылыбызга, йөгереп йөреп апа чәй сала. Әкрен генә хәлләр белешкәләп,
киңәшләрен биреп ул ала. Бер кайчан да аның зарланганын ишетеп булмый. Таңнар калабыз. Якыныбыздан бу тормышта бары һәр вакытта үрнәк алабыз. Бәйрәмеңдә сиңа теләгебез тыныч картлык килсен әкренләп. Үреп шуңа бәхет теләп куйыйк. Саулыгына тиреп, җентекләп. Хадиша апа, бер туган абыегыз Абдулла Усмановичның бала оныкларыннан юлланган теләкләренә кушылабыз һәм чираттагы матур җырны тыңларга чакырабыз. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның, җаннарыма дава белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып жайлы юлга. Туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кошы, китмәс кошы минем күңелемнең. Абыйлардан артык җизнәм тигезендә, бирсен Алла гомерләреңне. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Ерак Башкирия якларыннан килгән котлау хатын алга таба укып китә. Хөрмәтле Хадиша Усмановна, кодагыйларыгыз Люза Канзеловна, улы Илшат, оныгы Данис сезгә дип бик җылы котлау хаты язганнар. Кадерле кодагыебыз, арабызда күп чакрымнар бар булу сәбәпле еш күрешеп, аралашып булмый шул. Тик шулай да бүген араларны якын итеп котлау сүзләре аркылы сине назлыйсы килә. Син сыкландыргыч балалар анасы. Киленебез Гөлнәзирә килеп төшкәннән бирле без таң калып, аны гел мактап сиңа рәхмәтләр укыйбыз. Кодабыз белән бик матур гомер итепсез. Балаларыгыз да үзегезгә ошап матур гаиләләр корганнар. Аларга бүген сыкланмаган кешеләр аз. Кодагыебыз,
65 яшым җитте. Картайдым дип уйлап торма әле син. Алла бирсә әле бергәләп ял итәргә барырга насыйп итсен. Гел шулай туганлыклы белеп, аралашып мәңге яшик. Саулыгың гомерле, гомерең саулыклы булсын газиз кодагый. Бу тормышта беләсең бит, төрле хәлләр булгалы. Ниләр генә булмасын ул, бер дә үпкәләмәдең. Уфтанып, авыр сулап та һич тә йөргәләмәдең. Торып таң калабыз сабырлыгыңа синең. Сабыр иткән сары алтын елмаеп безгә дидең. Алтыннан да кадерлерәк, хөрмәтле син кешебез. Юбилеең белән котлап, матур җырлар юллыйбыз. Кадерле Хадиша Усмановна, Башкирия ягыннан кода-кодагыйларыгыз күчтәнәче матур җырны сезгә җиткерәбез. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Балалары күп булган кешеләрнең туганнары да күп була дип башлыйлар үзләренең хатларын Иске Кулаткадан кодагыегыз Рушания Абдулхаковна Котлиярова. Хвалынск шәһәреннән кызлары Венера, кияве Наил, балалары Ленар һәм Аминочка. Кодагыем белән без бер авылда туып үстек. Шуңа күрә аның гаиләсен дә мин әйбәт белә идем. Улым киленебез Гүзәлияне сайлап алгач, мин шатландым. Бик тырыш, эшчән, тәртипле, акыллы гаиләдән килен килә дип. Менә инде узак еллар без бергә улымның гаиләсе белән яшибез. Кодагыебыз белән көн сайын шалтыратып хәлләр белешәбез. Күрешергә дә яшь туры килә.
Кодагый бар кылган изгилекләрең өчен сиңа бүген 1000 рәхмәт. Алга табада шулай оныкларыбызны үстерешеп, бергәләшеп матур гомер итик. Бер көнлек бу дөньяда халык ни бүләләрдер. Кайнасыннар, карап тормыйк, үзләре беләләрдер. Без бик тату яшибез шул, күзләр генә тимәсен. Араларга ятлар сүзе бер кайчан да кермәсен. Бүген кытлап юбилейга шигырьләр язган идек. Күлмәкләрнең иң матурын кодагый сайлап кидек. Теләгебез сиңа саулык, тагын ни артык кирәк. Саулык диләр иң зур байлык, шул дөньяда зур бүләк. Кадерле Хадиша Усмановна, Иске Кулатка һәм Хвалынск шәһәреннән яңгыраган теләкләрне матур җыр дәвам итә. Рәхәтләнеп тыңлагыз әле. Yazmışlarga uğrap bәхет izlep gitip barışım. Kimge bire bәхетni bir bitin, kimge bire vaşı sağışın. Kütme kişi bәхет kütüp yaşi, utta yana yüze sağışta. Mini dilemim bir kışrağanım, berkimnin de şundu yazmışka. Kütme kişi bәхет kütüp yaşi, utta yana yüze sağışta. Min dilemim bir kışrağanım, berkimnin de şundu yazmışka. İzgelene canım tıngı tapımay, birişmezke ideysebim. Gırgına yaşap yatkan jirden, kettesin başım igemin. Kütme kişi bәхет kütüp yaşi, utta yana yüze sağışta. Min dilemim bir kışrağanım, berkimnin de şundu yazmışka. Kütme kişi bәхет kütüp yaşi, utta yana yüze sağışta. Min dilemim bir kışrağanım, berkimnin de şundu yazmışka. Seni de tuğan yakka seyri kulundan koydup kilem manglı bir jır öttü bәхет izlep gitken yolundan. Kütme kişi bәхет kütüp yaşi, utta yana yüze sağışta. Min dilemim bir kışrağanım, berkimnin de şundu yazmışka. Kütme kişi bәхет kütüp yaşi, utta yana yüze sağışta. Min dilemim bir kışrağanım, berkimnin de şundu yazmışka. Min dilemim bir kışrağanım, berkimnin de şundu yazmışka. Kışrağanım, berkimnin de şundu yazmışka. Hey! Хадиша Усман кызы Фазловага дип юлланган безнең почтада тагын бер котлау хаты бар. Бу юлы иң якын күршеләре Алимовлар гаиләсе. Фәргат, Фирүзә, уллары Фаил, тормыш иптәше Юлия һәм уллары Фәнис язалар. Шулай ук бу котлауларга Фирүзә һәм Фәридә гаиләләре белән кушылалар. Килен булып күрше йортка мин 1992 елда төшкән идем. Шуннан бу як 27 ел узып киткән.
дип башлый язмасын Фирүзә апа. Гаиләдә үзем малайлар янында үскәнгә һәм бик иртә әниемне югалтканга күрә, мин апаны да, әниемне дә алмаштыра алырлык кешене күршемдә Хадиша апамда таптым. Мин килен булып төшкәндә әле, мәрхүмә кайнанам белән Фәзилә апа аралашып, бик тату гомер итәләр иде. Бу ике гаилә ничектер күрше генә дә түгел, туганнар сыман тордылар. Бәйрәмнәр дә, кайгы шатлыклар да гел уртак булды безнең. Хәзердә киңәш кирәк чакта мин иң беренче Хадиша апага йөгерәм. Чөнки беләм, аның миңа кирәк чакта юатырлык сүзе дә, туры юлга бастырырлык кырыс кисәтүе дә вакытында табыла. Безнең балалар да аны бик нык яратып хөрмәтлиләр. Кадерлебез безнең. Менә синең матур туган көнең җитте. Рөхсәт ит сине ихластан котлап, бар кылган игелегең өчен рәхмәтләремне җиткерергә. Гел шулай шат, ачык йөзле, йомшак күңелле булып кал. Бергә әле озын-озак гомер итик. Хадиша апа, сөйкемле карашың кояшка тиң. Бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора. Зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да безне. Сәламәтлек, озын гомер язсын. Гел көләш һәм яшь бул хәзергәчә. Күңелең синең күтәренке булсын. Сөенеп һәм сөелеп мең-мең яшә. Хөрмәтле Хадиша Усмановна, якын күршеләрегез, Алимовлар гаиләсе сезгә нык сәламәтлек, озын, тыныч гомер телиләр. Иң изге, күңелле, ярдәмчел һәм юмарт күршеләренә хөрмәт һәм ярату белән бер рәттән матур җыр да бүләк итәләр. Кабул итеп алыгыз. Төрле шаклар була, бер шатлыгы, бер шәп кайгысы. Шулай итеп дөнья яратылган, һәр кешенең тәкъдир язмышы. Кайгы, хәсрәт урап үтсен сезне. Дус туганнар янда булсыннар, бер-беребезнең кадерләрен белеп, шатлыкта үтсен тормышлар. Кайгы, хәсрәт урап үтсен сезне. Дус туганнар янда булсыннар, бер-беребезнең кадерләрен белеп, шатлыкта үтсен тормышлар. Язмышыма тигән тормыш юлын матур итеп үтеп чыксамчы, кешеләргә изге эшләр эшләп, гомер юлын дуслар үтсәче. Кайгы, хәсрәт урап үтсен сезне. Дус туганнар янда булсыннар, бер-беребезнең кадерләрен белеп, шатлыкта үтсен тормышлар. Кайгы, хәсрәт урап үтсен сезне. Дус туганнар янда булсыннар, бер-беребезнең кадерләрен белеп, шатлыкта үтсен тормышлар. Телимен сезгә тигезгелек, исән мин бергә булырга. Безгә тигән язмыш сынауларын бергәләшеп дуслар үтәргә. Кайгы, хәсрәт урап үтсен сезне. Дус туганнар янда булсыннар, бер-беребезнең кадерләрен белеп, шатлыкта үтсен тормышлар. Кайгы, хәсрәт урап үтсен сезне. Дус туганнар янда булсыннар, бер-беребезнең кадерләрен белеп, шатлыкта үтсен тормышлар. Бер-беребезнең кадерләрен белеп,
тормышлар. Бәйрәм концертының азагында бу гаиләнең тагын бик күркәм шатлыгы белән уртаклашасы килә. Бүген әбисе белән бер көндә яраткан оныгым, сөекле энебез, абыебыз Фаил Газинурович та үзенең матур туган көнен каршылый. Фаилыбыз, балакайыбыз безне. Үсеп җитеп егет булып җитешүеңне сизми калдык. Алда сине җаваплы эш, ватаның алдында булган бурычың хәрби хезмәтеңне үтәү көтә. Без ихластан сиңа исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, уңышлар телибез. Армиягә барып килеп, бар максатларыңа да иреш балакайыбыз. Без сине нык яратабыз һәм гел сине сагынып яшибез. Балакай туган көннәрең, кабул ит изге теләк. Бездән сиңа олы сөю булсынчы иң зур бүләк. Юлыкма син дошманнарга, булсын дуслар янәшә. Һәр вакытта гел шатлыкка төренеп кенә син яшә. Бәхетләрең тулы сандык булып көтсен алдыңда. Гомерләрең бүгенгедәй әйбәт булсын тагында. Кадерле Фаил Газинурович, без бар матур теләкләргә кушылабыз һәм сезгә дип алдагы матур җырны яңгыратабыз. Яшәп булмый ялгыз гына, кирәк безгә якынна. Күңелләрнең түреләреннән үтмәсенләр салкыннар. Туганын туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең түреләреннән чыга бит ул шул теләк. Dünyanın künləri tirilir, бар şadlığı qayğısı. Dilməsin bəğiri bizini, yuğaltılar aşısı. Tuğanın tuğan üçün kirək, biz bir-bitin buluyq demək. Küngüllərinin türlərindən çığa bit ol şul dilək. Birge bize bit güçlü, iğne kuyğanda. Matur oyları bilen yaşap, küngül jırlap turğanda. Tuğanın tuğan üçün kirek, biz bir-bitin buluyq demək. Küngüllərinin türlərindən çığa bit ol şul dilək. Türler
Шуның белән Хадиша Усмановна Фазловага багышланган бәйрәм иртәсе азагына якынлашты. Саубуллашып, барчагызга да матур гомерләр телим.